Сәлем достар. Пластилин дөньясына рәхим итегез. Бүген без бергәләп үзенчәлекле җәнлек ясаячакбыз. Ул нишләп үзенчәлекле дисезме? Чөнки ул безнең урманнарда яшәми, аны бары тик ерак джунглиларда гына очрата торган мөмкин. Башта әзерләник. Бүген безгә бер тигез күләмдә көрән һәм алсу төсле, алардан 2 тапкыр азрак ак төсле һәм аз гына сары, шулай кара пластилин кирәк булачак. Алардан тыш безгә стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган махсус җайланма һәм очлы агач таякчы кирәк булачак. Булды. Без планетабызның иссе якларында яшәүче шаян һәм шук җәнлек маймыл ясаячакбыз. Аның тиресе көрән төсле булачак. Шуңа күрәшне көрән пластилиннан башлыйбыз. Зор булмаган кисәк булып алды, ана әйбәтләп әвәлә. Син бармакларың белән менә шушылай итеп пластилин әвәләүнең хәтер һәм сөйләмне яхшыртканын белә идеңме? Менә шулай эшлибез. Булды. Афәрин. Пластилин кисәген кулларың белән шулай итеп әвәләп шарчык яса, аннары шул шарчыкны яссы озынча түгәрәк барлыкка кисен өчен бармакларың белән бераз кысабыз. Шуннан соң аны кайгаз битенең уртасына ябыштырабыз. Менә шулай дөрес. Шаян һәм шук маймыл ясауны дәвам итәбез. Бераз гына көрән пластилиннан шулай итеп озынча буйчык ясыйбыз. Достым, син дөньяда маймылларның 400дән артык төр булганын белә идеңме? Шәп. Ул әзер менә бу өлешен үзеп алды, маймыл гәүдәсенең кырыена ябыштыр. Өчен бөгеп куй. Бу маймылның кыйрыгы булыр. Маймылларга бер ботактан икенчесенә сикереп йөргән нәкъ менә шушы кыйрык ярдәм итә дә инде. Хәзер аның тәпиләрен ясыйк. Шеметеп тагын бераз гына пластилин һәм кыйрыктан калган кисәкне алабыз. Нәтиҗәдә 2 алгы тәпи килеп чыкты. Аларның бер башы нечкәрәк, икенчесе киңрәк. Тәпиләре белән маймыллар лиана һәм агач ботакларына ябышалар. Ул безгә сәлам бирә ала. Сәлам. Шулай. Дәвам итәбез. Көрән пластилиннан 2 кичкенә генә кисәк булып алабыз да шарчыклар ясыйбыз. Афәрин дустым. Хәзер шушы шарчыкларны бераз сузабыз. Алар маймылның арткы тәпиләре булачак. Дуслар, дөньядагы иң акыллы маймыл булып бонобо яки кәрлә шимпанзелар санала икән. Ниһаять, маймылыбызның арткы һәм алгы тәпиләре әзер безнең. Шәп, шуннан соң аның өлешләрен яхшылап кагаз битенә ябыштырып куябыз, кайчып китмәсен тагын. Хәзер без аның йөзен ясаячакбыз. Бу бик мөһим өлеш. Шуңа күрә яхшылап әзерләнергә кирәк. 3 кисәк көрән пластилиннан 2се зуррак һәм берсе кичкенәрәк булган шарчык ясыйбыз. Булар йөзе һәм кулаклары дип уйлыйсызмы? Юк шул. Калган пластилиннан озынча шар ясагыз. Аннары шуны ясый итегез. Зур йомыркага охшап калырга тиеш. Дуслар, ничек уйлыйсыз? Безнең маймыл малаймы икән, әллә кызмы икән? Минем маймыл кыз һәм аның исеме Шиши булачак. Син дә үз маймылыңа исем бирергә онытма. Ниһаять, йөзнең нигезе әзер. Баш бармакларың белән өскөлешендә кичкенә генә чыкыр ясада, муен өчен урын калдырып, кагаз битенә ябыштыр. Аннары кырыйларын тигезләп куй. Шуннан соң зур булмаган шарчыктан шакмак ясыйбыз. Бу аның чәчләре. Калган 2 шарчык, аңлаганыңча, маймылның кулаклары булачак. Алар түгәрәк һәм кырыйлары бераз гына бөгелгән булырга тиеш. Моны ясау бик җиңел. Кулак эчендә имән бармак белән кичкенә генә чыкыр ясарга кирәк. Булды. Тиздән без Шиши белән якыннан таныша алачакбыз. Хәзер дуслар, бик мөһим деталь үстибез. Моның өчен алт өсте пластилиннан шарчык ясыйбыз. Аннары аны ясый итәбез. Менә шулай. Ул инде безнең маймыл гәүдәсенә ябыштырыла. Менә шулай. Чираттагы шарчыкларыбызны маймылның кулакларына ябыштырдык. Шунсы кызыклы, шимпанзелар кулакларын түгәрәкләп төрелгән яфраклар белән чистарталар. Бигрәк пөхтә икән үзләре. Без дәвам итәбез. Алт төсле пластилиннан 2 шарчык ясыйбыз да, аларны читкә алып куеп торабыз. Күбрәк пластилин булып алабыз да, аннан озынча буйчык ясыйбыз. Ул бераз бананны хәтерләтә, шулай бит. Бу маймылыбызның авызы булачак. Татарстанда аңа бананнар бик кирәк булыр. Син банан яратасыңмы? Мин дә яратам. Алар бик тәмле һәм файдалы да әле. Булды.
аны мойын тересіне ябыштырдық, қырайларын маймылның жүзіне ябыштырабыз. Менә шулай итеп, хәзер ал пластилиннан йөз формасы ясыйбыз. Ул күрән төсле нигездә бераз гына кечкенәрәк булырга тиеш, ләкин аның формасын кабатларга тиеш. Син булдырачаксың, дустым. Аннары аны маймылның йөзенә, ләкин бераз гына аскарак төшереп ябыштырабыз. Шуннан соң алдан әзерләп куйган ике кечкенә ал төсле шаршыкны алабыз. Беренчесен йөзнең өст көлешенә ябыштырабыз. Бу шаян дустыбызның бурыны булыр. Икенчесе белән аның авызын бизибез. Бик матур килеп чыга. Афәрин. Хәзер маймылыбызның күзләрен ясыйбыз. Моның өчен ак төсле пластилин кирәк булачак. Башта аның йөзендә кечкенә генә чокырлар ясыйбыз. Пластилинны әйбәтләп әвәлибез. Ике кечкенә генә шаршык ясыйбыз да, аларны бераз кысып, маймылның йөзендәге кечкенә чокырларга ябыштырабыз. Менә шулай. Икенчесе. Бик матур килеп чыга. Ләкин шише матуррак булырга тиеш. Хәзер кара пластилинны 4 кисәккә бүл. 2 кисәк күз каралары булыр, калган 2 кисәктән кечкенә буйчыклар ясап, аларны маймылның күзләре өстенә ябыштырабыз. Бу шаян дустыбызның кашлары булыр. Я, дустым, синең дә маймылың матур килеп чыгамы? Яхшы. Менә шулай күз караларына беркетер өчен агач таякчык белән күзләрендә кечкенә генә чокырлар ясыйбыз. Хәзер инде маймылыбыз безне күрә ала. Аннары борын тишекләрен ясыйбыз. Алар тирәнрәк булса, ул чын маймылга охшаячак. Агач таякчык белән шулай ук киндеген һәм авызын да ясыйбыз. Шәп. Хәзер стек белән маймылның йөзе, тәпиләре, колаклары тиресенә соңгы детальләрне өстибез. Шулай ул чын маймылга охшап калачак. Маңгай чәчләрен дә матурлап куйыйк әле, дуслар. Бик матур. Менә шулай. Банансыз маймыллар маймыл була димели. Тизрәк сары пластилиннан маймылларның яраткан ризыкларын ясыйк. Ана дустыбызның тәпиләренә ябыштырабыз. Менә. Хәзер ананы ясыйбыз. Һәм тәпиенә ябыштырып куябыз. Ниһаять, маймыл әзер. Кызлар, малайлар, мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуда күрешербез. Хуш-хуш!